Театр микрофон алдында дигән циклдан әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, без бүген сезгә Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Нәкый сәнбәт пьесасы буенча куелган Җирән Шишән белән Кара чәч сылу исемле спектаклен тыңларга тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә Фәрит Бикшәнтәев куйган. Рольләрне башкаралар: Җирән Шишән Искәндәр Хәйруллин, Кара чәч сылу Люция Хамитова, Илтабан Николай Юкачев, Хан Радик Бариев, Танай хатын Рушания Юкачева, Янгураби Фәнис Жиханшин, Кабеш Рамил Вәҗиев, Әмәкәй Минвали Габдуллин, Күрәзә Илтүзәр Мөхәммәдгалиев, Хисан Идрис Масхутов, Хәлдерифун Хаким Найла Нәҗипова, Илче Габделфәт Шәрәфиев, Шәриф Рәсим Сәләхов, Кызбикә Алсу Каюмова, Әлмикәт Хәлим Җәлалов, Тоткавыл Фәнис Сафин, Сөрәнче Илдус Габдрахманов. Вакыйга 14-нче йөзнең урталарында Идел буенда бара. Һавага карады да күкне булыт каплаган, айны ничек япмаган дигән була. Ул айны түгел, мин әйтте. Бүтән кызлар киемле, син нишләп бер үзең генә киемсез дигән була. Мин аны шүрәли икән дип торам. Җеп җирән. Тәүбә, җирәнне нинди юк. Дөньяда Җирән Шишән дигән данлы берәүләр дә бар. Казан башы җирәнеме? Тел остасы. Шишән. Аның бер телен ишетү өчен генә дә мәйданнан мәйданга ат җибәреп кенә алдыралар иде. Ничек дияле? Үземә торырдай кыз тапсам иләнәм. Булмаса юк дип, әле булса шуны эзләп атының аягына беләзек кидереп илдән илгә йөри диме? Моның әле шәт яше дә бер 30-ларда булыр. Ирнең яше 2-30, хатын яше бер 30. Җирән Шишән ул килер җирләргә китмәгән инде. Былтыр безнекеләр күреп кайтканнар Әстерхан ягында ди. Думбыра чиртеп акын булып казак арасында йөри ди. Һаман шулай кыз эзли диме? Юк сүздерлә. Монда Шуракай баскакны хурлап җыр әйткән ич. Шуннан сыеша алмый киткән дә. Җирән Шишән ул килер җирләргә китмәгән. Былтыр безнекеләр күреп кайтканнар. Әстерхан ягында ди думбыра чиртеп акын булып казак арасында йөри. Яше шәт бер 30-ларда булыр. Яше 2-30. Хатын яше бер 30. Ава! Безнең өй ягына ава! Килә. Илтабан керә. Кызым.
Икәү килә идегез түгелме соң? Кайда синең берәвең? Кем? Теге җирәнне әйтәсеңме? Әй, ниндидер бер жүләр җүн кинәсә шунда. Ничек инде ул жүләр җүн ки? Соң, минем шикмәнне тотып карады шулай. Шикмәнең җилле күренә карт. Нәрсәсең моның бу еді? Җынмы ди, җетмә ди миннән сорый. Я, син аңа нәрсә дидең соң? Ни дим? Менә мин әйтәм сантый. Сиңа соң җын булса ни дә, җеп булса ни, икесе дә бер саклам. Әти шәп иткәнсең икән. Ул бит синнән буй җиткән кызың бармы дип сораган. Син аңламаган. Буй җиткән кызым? Ничек ул алай? Әти! Кайда соң ул синең кунагың? Әнә күршеләрдә. Ах, әти. Бер дә килешкән эш булмады бу, әти. Бар барып алып кил. Шушы кешенеме? Билгеле. Шушы борыматлымы? Шуны билгеле кешедән яхшы түгел. Үзең белән килгән юлчыны кире борып җибәрү безнең халыкның йоласына сыймый. Бар, әти. Яхшы йола мин сиңа әйтим. Мин тагы җилдән туган бер җирәнне өемә кертеп ашатыйм. Килгәнгә киселгән ишек, әти, бар сынатма. Сине болай да шул саранлыгың өчен таш борчак дип йөртәләр. Булмаса таш борчак. Менә син дә атаңны майсыз тавада борчак урына сикертәсең бит әле. Ай, шәп булса да җиткән кызың булмасын икән. Тел дигән даның бар. Җыеннарда, җырга сүзгә ярышып, шишән кыз дигән исемең таралды. Әнә, синең турында Болгарда хан үзе ишетеп сораган дип тордылар. Беләсеңме аны? Хан! Инде әйтсәм, яшең яшьтән узып ятыр. Ни шунда бер дигән бай түрәгә кияүгә барып, атаңны алтынга күмә алмадың инде. Җитмәсә, җәяүле бер ябага артыннан атаң тикле атаңны йөртәсең. Бар, әти. Ярый. Алып килеп күрсәтим әле мин сиңа хикмәтле кешеңне. Сынап күрик. Синең алдында мин аны көлкегә калдырмасам. Әстәгъфирулла, әстәгъфирулла. Ой, Ходаем. Булары кемнәр тагын? Таракан гына төште. Теге йорт тумасы Кәбеш мырза. Моңарчы үз тиңем булсын дип, атай белән алышып, түрәләр белән тартышып буемны бирми килдем. Инде артымнан шушы олы бий улы төштеме? Олы бий артында хан. Я булар мине исән калдырырмы? Юк. Булар мине урлапмы, көчләпме барыбер алып китәчәкләр. Я. Килеп тә җиттеләр. Кәбеш белән әмәкәй керәләр. Бурсакаем, туктагыз дип кой. Әйдә. Мин киләмеш монда мин. Алма. Ой, Хаим Мырзакаем, бик кирәк батырайып киттегез әле. Нигә батырайбаска? Кем җирендә мин? Кемгә киләм мин, а? Атамның сабанчыларына түгелме? Әмәкәй, син генә калма, Мырзакаем. Менә сез нинди кыз янына керәм дип уйлыйсыз, а? Монда килеп бик күпләрнең муены сынган. Нәрсә син? Мине кара чәчнең теленә чыда алмас дисеңме? Минем телем адәм түгел, ташламый белдеңме? Мин үзем дә бик шишән егет, Мырзакаем. Мырзакаем, аңлагыз инде, миңа калса без эшне кыздан түгел, атасыннан башларга тиешбез. Әйе, кызның атасы акчага сусаган бер саран хәсис. Безгә тик аны гына әйләндереп алырга кирәк. Аннан соң кыз синеке теләгән кадәр кирип йөри аласың. Валлаһи, нинди әмәкәй булдың, а? Мырзакаем, әнә кызның атасы китеп бара. Әйдә куып җитеп тотыйгансын да, әйдә китте. Я нишләде инде бу кунак белән, әти? Шулар киләме дисәм, бу кытсызлар әтине кире борып алып килә. Ярый. Мин күндем дә ди. Алайда сез минем кызның йоласын беләсез микән? Юк. Ул үзенең теленә тордай шишән җегеткә генә бирәм дип ант иткән бит. Монда күпләр сугылып карады. Шул ошатырмы дим ул сине иң элек, энем?
Ничек инде ул мине ошатмасына? Олы биоглы Кәбеш мырзаны. Ой, шүләр. Әлеге жаклы бит аны Ягъмур әби углы сорамага. Мырзакаем, тынычланыгыз. Мырзакаем, тынычланыгыз. Нәрсә сөйлисең син, утыр. Мырзакаем, килегез әле монда, кил. Килегез монда. Мырзам, булды, балакаем, тынычлан, булды. Каралы карт. Монда бит эш кызда түгел, эш синдә, аңлыйсыңмы, син юкмы? Юк. Калымыңны күпме сорыйсың, әйт. Ә? Калымыңны дим. Күпме сорыйм? Әйе. Әйе. Тукта. Моны уйлап карарга кирәк. Ойла. Ярый. Үзең Яңгур әби углы икәнсең, җаеп тотушыңны. Әнә бирерсең 500 кызыл. 500 мә? Әйе. 500 мә? 500. Яшьләсә син Мырзакаем ашканда бит бу җил тәгәрмәне. Ярый. Сиңа 500 кызыл алтын. Җиңел бирде бу. Аннан соң туйда бик кодасы булгач, мин бу ярканы киеп утырмам. Аттан кия торган икседән бер асыл тун бирерсең. Асыл тун. Әйе. Ярый. Аларсың бер асыл тун. Син нәрсә төртәсең? Мырзакаем, асыл тун бит ата өстендә ничек салдырып алырсың дим. Аннан Әти! Хәзер. Вак тиягин айрым сөйләшербез. Хәзер, кызым. Мырзакаем, киттек. Ул минеке. Мырзакаем, Җаным. Тик. Тукта мәкәй. Чыгын. Кулыңны тарт. Ахмак кол. Ничек син мине Кәбеш мырзаны бикәшем белән сөйләшүдән тыясың? Син гомер буе миңа кыен итеп килдең. Я әйт, шапшак. Син әле тагын мине тотасыңмы? Тагынмы? Боерыгыз. Әнә ишеге, рәхим итегез. Хәзер тотмыйсың дамы? Тотмыйсың да? Әмәкәй, менә син тотсаң әйме, мин төрттем, кирдем, киттем инде бит, Әмәкәй, тот инде, Тот. Әмәкәй, тот. Барыгыз, кирегез, барыгыз, бар. Тик ни диярегезне алдан уйлап кирегез. Ни диярымны? Ой, шу әле кинәт кенә минем хәтерем югалып китте. Ой, әмәкәй, син әйт. Мин аңа ни дип сүз башлыйм, Шишан кыз бит. Я әйт инде, әмәкәй, бер нәмәкәй. Кызлармы, Мырзакаем? Алар бик нукталы сүзләр яраталар. Менә шундый кешене генә акыллыга саныйлар. Ярый, нукталы да булсын ди. Әмәкәй, менә син үзең минем урында булсаң, нинди сүз әйтер идең, Ай, Аллаһым, Мырзакаем, мин үзем кызлар янында озын, йомры, нечкә сүзләр җибәргә яратам. Мәгънәсе бармы, юкмы, анысын карап та тормыйм. Кызлар үзләре шуннан нукта табып, сине иң акыллы кешегә чыгаралар. Озын, нечкә йомры сүзләре. Рас булды гына киттем. Мырзакаем, туктагыз. Курыкма, андый гына сүзләр табабыз инде без. Табуын табарсыз, сез бик кызу кеше. Менә мин әйтәм, кызып китеп, эшне бозып ташласагыз нәрсә була, Мырзакаем, менә миңа ничек итеп сезне кулдан ычкындырмаска соң? Ничек итеп, Мырзакаем, таптым. Мырзакаем, менә миндә бик нык көрө җебе бар, әйме? Мин хәзер шуның белән сезне бәкәлегездән бәйләп куям. Тышайгамы? Кыз алдында мине бәкәлемнән тышап куяргамы? Тагын көләсеңме? Юк, Мырзакаем, бәкәлем дә түгел, бәкәл менә кайда, Мырзакаем. Әйе, сез сөйләшкәндә, чуалсагыз, җепнең очыннан мин әкрен генә тартып, Мин сизеп алып төзәтермен. Әйдә, ярый. Синеңчә булсын бәйлә. Мырзакаем, кызлар бит алар егетләрнең бик тапкыр булуын ярата. Мондый эштә һич кенә дә шуалтырга ярамый, Мырзакаем. Юк. Мырзакаем, күрәсез менә теге куаклыкны. Мин шуның артында гына качып торырмын. Ярый, мин киттем. Ярый. Калганын үзем белермен. Озын. Йомры сүзләр. Башта кайсын әйтергә соң,
Безгә кунак егете килгән. Сәкедән узыгыз. Туташ. Дилбегә. Көтүче бер кызы. Сез гел озын һәм нечкә әйберләр сөйлисез. Каян табып бетерербез икән? Аптыраттым. Хәзер бөтенләй каплыйм. Туташ. Тегермән ташы. Ой, Нинди тегермән ташы? Әйтегез инде. Сез мине куркыттыгыз. Туташ. Мин бик әйтер идем дә. Әмәки ишектән тарта шул. Йортта жүләр бар, кыткарыгыз. Йортта жүләр бар. Шулар ук һәм Янгур аби. Subhanallah, subhanallah. Куйныма үзе килеп керде. Сандук ачма, карлык ачма һавадан да җиңел. Менә сиңа мә. Балышкан кебек салышыннан исердем. Чәчләре тулыннан. Тукта. 41 тотам кара чәч салу түгелме соң бу? Сойрар телле шишән кыз үз утарымда, үз кычагымда. Юк, нишлим аланнары? Ой, минем былбылым, пылау өстендәге йөземем, рвет шикләвегем. Курыкма. Атымның башы белән ант итеп әйтәм, сине куркыткан кем генә булмасын, башы менә шушы урында бетәчәк. Кайда ул? Анда, Олыби. Қаш, атаң! Әти! Минем углым китеп бара. Я Алла, ничек булай барасың син коры җирнең кимәсе? Ой, син дә монда әле менә бозык нәгәргә ияртеп җибәр малайыңны. Бәлеш, кирип тә киттеме ул? Әти! Сугытыр. Барыбер өйләнәм мин аңа. Тукта, кем өйләнә? Синме? Шушы кызгамы? Шушы кызга. Күрдеңме син аны? Я. Шул. Аның чәчләре 41 тотам. 41 тотам. Кара син аны үлчәп тә караган. Сиңа малан. Сиңа сабанчы кызы түгел, сиңа би кызы. Юк. Кирәкми миңа би кызы. Мин аны җария итеп алам. Мин инде атасы белән дә килештем. Килештең? Кызык. Я, күпме сорый инде ул мәһәрен? 500 алтын. 500 алтын. Сабанчы кызына бик аз түгелме? Юк. Әле тагын бер асыл тун. Асыл тун. Кайда соң ул асыл тун? Менә шушы тун. Миңа Аллаһ үзе бүләк иткән якасы алтын җиңезар шушы тунны әйтәсеңме? Син әле тунга хуҗа булдыңмы, малай яктыга? Тукта! Кызганыгыз бердән-бер балагызны. Яхшы искәрттең, Сукбай. Ой, минем сөекле угылым. Йортымның бизәге, тәхетемнең терәге. Асылдан туган асыл бала, килши йөрәгем пәрәсе. Кулыма бер генә сүз әйтимче. Эттән туган дуңгыз. Икенче тагы бу тирәдә сугылганыңны күрмим, хәзер кит, бар. Менә сиңа аланнары. Аңа кара чәч кирәк булган. Туктап тор. Сиңа чаклы атаң бар бит әле монда. Шул данлы кызларын күрим дип килсәм, шат куйныма килде. Үзе иреннәре янып пешеп өзелеп кенә төшәргә тора бит. 500 алтын. Мин менә бер алтынсыз да тартып алган булыр идем дә булуын малай сөйләшкән. Инде атай булып мин хәзер малайым хәтледә калам бир алмыйм буламыни? Шуның өстенә хан хәзрәтебез бар. Кызны ул белә. Җитмәсә бүген аңа тагы шундый данлы чишән кыз турында мактап утырдылар. Безнең ханмы?
Аның хатын кызга нәфсесеме? Күзләреннән үк сиздем. Бүген булмаса иртәгә үк кызны сарайына тартып алачак. Аннан инде. Туктә, киткән ул киткән. Бүген кич килеп, колымын түләп, кызны үземә никахлап куярга кирәк. Сыңларга ярамый. Шалт. Бу кем? Мен әйтеп тә бетмәдем. Ханның күрәзәсе килә. Ялла, кемне күзәтәсең бу? Көн ярык булсын, Улуг бей. Алай булсын. Син әйт, шәһәре Булгардан киләсеңме, кайтып барасыңмы? Ашык, Улуг бей, син дә кайт. Ни өчен мин дә кайт? Ай да кайта, көн дә кайта, син дә кайт. Син минем белән арымшы телендә сөйләшмә, туп-туры гына әйт. Нәрсә? Хәбәр хәтәрең бармы? Улуг бей, кичә генә шушы Алат юлында Җирән шишәнне күргәннәр. Шишәнне? Танлы җирән шишәннеме? Соң ул бит шутай баскык заманында моннан качып Казак даласына чыгып киткән иде. Кемгә килә? Ханга киләме? Пирләр авызыма салса әйтермен. Син нәрсәле һаман да пирләр авызыңа салганыңны көтеп йөрисеңмени? Син беләсеңме соң шишәнең нинди халык икәнен? Әгәр Алат юлы минем кулымда, монда ул бүген бер нәрсә дә кыла алмаячак, чөнки анда минем сүрәнчем чаба. Җирән монда пычагымда кыралмас, тик аны хан тирәсенә якын җибәрмәскә кирәк. Анда бер елышы булса беләсеңме? Ул җирән төлке тавык урынына иң беренче чиратта менә сине буачак. Төлкеме? Онытма, Улуг бей, күп юрткан төлке тиресен алдыра. Болай дербез. Бер генә җирән кешене дә шәһәр капкасыннан көтмәскә диярбез. Менә бу акыл. Син каравыл башына шундый боерык бир. Мин ханга кайтып фал ашыйм. Я шуннан соң кая барала ул бу сиңа? Казах даласы түгел. Китәк! Җирән белән Әлмикәт кат керәләр. Җирәннең башында шал камчат кылакчыл бүрек, ул аны йөзенә төшереп кигән. Мыек очлары гына күренә. Яшел билбаудан, киң авызлы, озын кунычлы итекләрдән. Бер ягына күн янчык, аркасына күн каплы домбыра аскан. Күрше, чыгар, килә. Кызым, каршы ал, кызым. Selam birdik. Hoş geldin. Әйдә, түрдән уз. Күрше, миндә ашап эчте. Ай, хикмәтле кеше. Караны, моның белән сагарак бул. Ай, хикмәтле. Хикмәт минем үземдә дә җитәрлек. Мандый гына браматларны күргән кеше мин. Курыкма. Хуш килдегез, асыл егет. Шишегез билегезне, ямләгез түребезне. İdil kurmi, itik şişilmi. Kız kurmi, bil şişilmi. Selam ay kız üzüne, ay gün doğan yüzüne. Üstüm yuvuş, gün yağım, şişip bir bilbağım. Ефәк билбауның кыйыгы, ир егетнең мыйыгы. Менә терәк. Билләр шиштиреп. Киявым килгәнмени? Я кордаш. Уртак малың түгел ул. Туры карап кызны уятма тагы. Ay urtak, gün urtak, yaxşı kişi urtak. Niçin urtak? Әйтеп кара карт. Ни өчен? Ни өчен? Син әйт сылу. Ул шуңадыр, ир егет, яхшының үзе уртак, шишәннең теле уртак. Менә булды. Кызың булган икән карт. Минем каршыгым жок. Шул өземә охшаган бердән-бер кызым гына бар. Яле салып кую кулакшын кемәшеңне. Кулакшын. Әй, Кайда алаксым? бәре. Яшь кенә бер бит килеп чыкты. Таш күлчем. Миңа кордаш булмадымы? Менә бер тинтәк. Чау. Боркың белән ялгыш кызга сугып күрмә тагы. Сугып торасы юк. Кызың бит инде бүрек белән суксаң егылмаслык булган. Кундуз бүркем
Башыңа күркем. Бүреклер кидірем. Алла сақласын. 40 күнлік хатыным деп ашылар бұ. Түрден отар. Қонақның кетесі бар, қызым. Қоя ашың шығар. Нәрсе қойсам яратырсыз екен. Bir aş var aşı, aşı bulsa da tatlı. Bir aş var tatlı, tatlı bulsa da aşı. Canım, yirgen ayakka жүрме ілеге. Әне шул ашы bulsa da tatlı дегеніңні берсеңші. Тос! Рәхим итегіз, жетішігіз. Әвел башта тұз келір, тұз артынан қыз келір, бисмилла. Ашый! Мына шыр шыққан. Шабеттің өзен, шулай, қызым, шулай. Тұзлы дегенің рас болды сұлу, татлы дегенің қой жеріндесің мұны? Тұзның татлы болғаны шушы тұзсыз шулпадан білірсіз, қонақ. Рәхим итегіз. Ешек жетіршін енді. Қонақ бір қарыланды ма ашамайды ол. Бақшы, өтеп тұрағаш, өзі де сақалын сертіп күле башлады. Ашы түші анда, қап, қонақ қап, бір ашысан, бір түшісін қап. Бұрын-бұрыннан берлі дүния шулай битенді ол қарт. Bir түшіге бір ашы, бір ашыға бір түші, бір қараға бір жирен, бір яқшыға бір яман, түші ашқа ашы тұз, міне, buldu таптаман. Sağ bol dedim көрші. Жылан аяғын кескен bu. Қорықма, ол аяғын кессе, мен тілін кескен. Қызық бола bu. Я, інім, көрген білгеннен сөйлей отыр. Қая барыш? Нештеп еріш? Мен мысқалға салынмаған ефек ізлеп ерем, бабай. Әйден жаны, қас ізлеп жүрей. Көптәмі шул іш артынан ерейсің сен, інім? 10 yıldan birliğinde. 10 yıl? 10 yıl bu ilde ефек таба алмай ерейсің мінесің сен? Ey, tabla ol. Сың? İne kilse buya kilmeyanın, buya kilse ine kilmey. Береш, міне тірек. Ата қазығыз көкей саламы? Ey көрші, сен өзің ата қазылып көкей салып отырасың әлі мұнда. Сен ең яқшысы, оның ана түгі күн қапшығын аштыр. Оның анда қалқубасы жоқ мекен. Шуәлі. Күміш қанатlı түгіл ме? Домбыра іш бұл. Иәлі, өзіңні ішіттік. Домбыраңда ішіттік. Қағып жіберші юлтузанын. Күп гизdim, sular topmuş jir yüzünde. Tuz kurdum, Astrahan'ın dengizinde. Baskınşak kulünde de tatlı su yok. Kanmadı bu susunum hiçbir jirde. Көк кездің сулар топмы жер yüzünde. Тұз көрдің Астраханның деңгізінде. Иділнің тамағынан татып бақсаң, татлы су бар, деңгізінің де тіп өзінде. Tuti kış jirler ötken, sular ötken, tabalmay üz balbalan gımırı ötken. İzlegen üz balbalın taptı balbal. Tan kalıp dal boyuna күзем düşken. Bul kış, jirler ötken, sular ötken. Tabalmay üz tutuyun gımırı ötken.
Havada yabalakны күрмимесең, Ауларға бұлбылыңны күктен төшкән. Ей сұлу, сайрап тұрған өзің бұлбұл, тынымын қырық тұтам шәшің сүмбіл. Ябалақ бұлбылымны аулайым десе, аңа да бір күт құш бар, шуны сен біл. Ябалақ теми үтсә тилгән җитәр, Бұлбыл құш тутыйыңнан ярдәм көтәр. Әй бөркет, үткін булсаң қанатың аш, Иртәгә жан бұлбылың қолдан китәр. Әй, жарның жартығы yok диләр. Шуның ішінде әйті шу. Тик жигілмәгіне? Алтын сарай ішінде бір күл болса, ул күлнің утрауында бір гел болса, янына тутый білән бұлбыл қунса, кем болыр ул икеуі сайрап тұрса? Әйт, қызым, жатқысын әйт. Алтын сарай ішінде бір гел булса, қаршысына тутый білән бұлбыл қунса, бұлбылы шешесін біл өзім булсам, ни ғажап, тутый жирән шишән булса. Жирән шишән! Subhanallah! Maşallah! Ни хәлләрдәнем? Исән сау килеп җиттегезме? Шам, Ассаламу жирән шишән? Сен шул кеше буласыңмы? Ел үттім, дала үттім, әйтіште өзіме теңер тапмадым. Бүгін келіп сенің қызың тең келді. Рәхмәт сені тапқан анаға. Мың рәхмәт. Жамағат! Жамағат! Ишеттіңізме? Көрдіңізме? Мына біз ишеткен данлы жирән шишән шушы ир булыр. Аның әр жыры, әр сүзе киная алтын белән язарлык нүктәле булды. Әмма безнең кара чәч сылу аның һәр сүзенең нүктәсен ачып, җавап кайтара барды. Сизгәннәр моны сизде, сизмәгәннәр юк. Остабыз булса, җәмәгать менә шундый булса. Тең күреп ал. Тукта. Манысын аңлатыр. Күрше, синнән дә бер бүләк тиеш. Ил җыласы. Тиеш дип, ниемне бирим? Ат yok, тун yok. Сойған сугымнан әнә шул элгән казылыклар калды. Әти. Ташмырша. Нәрсә булды? Мондағы үрдәк кайда? Әти, мин әле сиңа әйтмәдемме ни? Бая Олы би безнең урманга ауга чыккан икән. Шуннан Ау карчыгасы безнең йорт каршысына килеп төшеп, чак кына шул бала үрдәгеңне алып китмәде би. китсәне. Әйе, ярый күреп калдым. Үрдәкне тиз генә тырнагыннан алып, юк казанга салдым. Соң шул Олы би китә калды, үрдәк пешә калды менә шул. Киеп килгән колакчын, мактап килгән кунаксың. Сиңа язган икән ул, үзең ал да үзең бүл. Ничек инде? Шишән шуны ашыйдымы ни? Каршыга ертып бетергәнне. Менә казы белән картыңны куй да, моны алып кит. Нишлисең син әти, бир кунакка бүлсен. Бүлсенме? Юк, мин әйтәм, яшь кеше бүлә белерме? Алла. Риза булып бирдеңме? Бирдем инде бирмичә. 3 кат әйт, бирдеңме?
Bildim. Kabul etip aldık, hoş. İndi söz sinde Qaraşeş Sulu, sin rizam. Жаным тәнем белән. Менә син тоттыр үрдәкне байгышка. Хатын алган кебек агылын бирдем ясап ала. Ярый. Бүлсен, күрегез талаган. Эй! Башын сулга каратып кес. Үзіме тапшырылған үрдек бабай, теләсәм қайяққа қаратып кезермін. Бұл йортқа сен баш кішімі? Мында мин баш. Баш болсаң, міне сеңа баш. Тоқта. Нишек баш қына? Олайса әйт, мен баш түгіл деген. Баш. Мында мин баш. Йортыңа да баш бола башлар бұл. Қыз, сенің қанатың аңа икі аяқ, құш қанат. Шуның білен ол сенен азат, ұшты. Нишек ұшты? Ұшмады. Ұшты. Ортасы өзіме. Бүтін ортасы ма? Алай ғаділ болмай. Şimdi bulmasın. Мен өзің көріп тұрасың, баш та түгіл, аяқ та түгіл, міне орта шағына бір кіші, міне ортасы. Сылуым, бір қабар жерім yok. Алып қойш міне. Алып қой. Ул чагында эшеңне юлыңа тирим. Канатсыз кыш очмас. Мин бу ике канатны да янына куштым. Әти, китер әйләндереп утырма ул башны янына куш. Әй, ни эшлим мин бу кырбаш белән? Қараңыз әле, қартымыз башы атып кәлді. Міне бит, ауыз бәқтілі болғаш келдім, аяқлы да қанатлы да болдым. Рәхмәт бабай, өзің башлы көзлеттің. Тоқта. Нешік ол башлы көзлі? Манда үйлену еміші бармай. Ол шағында қыз білән сөйлешірге менен рұқсат жоқ шешен. Сөз башқа, ойым башқа. Алай мы? Алай болса сөзім yok, сөйләшмейді көңілім туқ. Рәхмәт хөрмәткә қызың түріп берген үрдәккә, менә шушының білән аш қайтарайық. Тоқтағыз. Әйтігіз әлі, нәрсе болды бұл? Көрмейсің мені аш яулық? Жоқ, не үшін бұлай дүртке бүкілеп, үстіне пышақ қоясың? Қыз яушылап отырасың бейт. Яушылысы yok, сен бетіңді қызыңны мен абейді. Нешек бердім? Қойда, қойшан, әйт. Әйтем. Ұлы бейнің қаршығасы сенің бала үрдегін электрге түшу хақ мы? Хақ болса, міне ағай, сен шыннан не аңладың? Мен шуны аңладым көрші. Бала үрдәк дегенің ол шушы сенің қызың Қарашеш була. Қаршығада күрәтік үрдәкке түшмеген, олы би өзі сенің қызың артынан түшкен. Міне қаталандың, олы би түгіл шау. Аның ұлы, міне дүрісі. Дұрыс болғаш қыз аңа болмады енді, меңа болды. Неше ол сеңа болды? Сың риза болып бердің ме деп мен сенен үш қайтара сұрадым. Сен үшісіне де бердім дейдің. Мен бе сеңа үрдәк бердім. Мен қыз алдым. Міне қызың өзі де yüzі. Қарашеш, шулай ма? Шулай енді шулай. Барымыз да көріп тұрдық. Қарашеш өзің бала үрдәкке қойып сөйләшті. Шулай бұғаш әссәлам, ағалам деп ішің бітті. Неге ауқыт алыңдар біттішің? Мал yok, мәһәр yok. Қаш сыпырдың, көзіңді аттың шул жетті, Сың шул қаш сыпыру мал турында сөйләшу бит инде. Қызың әйтті, атам сенен қашымдағы түк шақлы мал сырар дей. Дұрыс мы? Қашындағы түк шақлы ма? Yok әлі тұра тұр. Башындағы түгіңде жетмәс сенің. Бәйесі шыққан қыз ол. Білесің көп тұра ол? 500 алтан. Олы би олы бире. 500? 500. Az берген. Az берген? Тоқта. Нешек аз берген? Сың шулай. Қызың сенің дүния бәйесі тұра бет. Енді өзіңнен шыққан сөз екен яқшы, алырсың меннен 500 бүләкке.
500 mi? Sen getirip bilesin mi? Şu elemini de evveli bitmem. Ha, at giren şişen. Dankeschön. Tapsın. Çıkar altınlarını şişen bulsan. Mana bizde şu halinde Masar Sultanı bizden halkını yarata, kıyı soğuşçulardı. Bizdekiler hemen şunda askeriye yollanıp, etrek elam bulup gideler adam başlarına. Mana biz aramızda ulu şişen var. Onun dünyasını işittik. Söyle bizge şişen. Söyle tanrı. Söyle tanrı. Söyle demişse var. Siz Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында Нақый сәнбәт әсәре буенча куелган Җирән шишән белән Кара чәч сылу исемле спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. 2000 еллар башында радиога язылган бу спектакльнең икенче өлеше иртәгә 15 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. 15 сәгать 10 минут. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хәзер без сезнең игътибарга Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында Нақый сәнбәт әсәре буенча куелган Җирән шишән белән Кара чәч сылу исемле спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Ya eyyuhel Müslüman, uz ilinde kısılgan, emir kilgen Mısır'dan sizge mından kiterge, kum şuline kuşerge, şit halıkka yollanıp, aş kiyimge aldanıp, etregelem bulurga, ten can satıp dururga, bu jirlerde kim kalır? Xon qolalı, xon kalır, sizni satkan bi kalır, bi kulunda jir kalır. Çünkü bu jir, Gülistan. Siz barır jir, Şulistan. Anladınız mı? Cemaat, anladınız mı barınızda? Tege vakitte atlağınlarını jiyip alıp gitkeş, jirler kimde kaldı? Ha? Kim aldı? Aldanmağız cemaat, şişen dürüst ayda barmağız. Bulgadın? Ек тоғыладым. Маңа қатлы болған шишенлер дау бітірейді, дау шығардың. Оны бей білем. Дау болсын да ил соу болсын. Ей, тәмтігі вақыт бір башың елге сый алмайша қазақ яғына шығып кеттің. Міне құлақшының, міне биштерің, кетсең yolun ашық. Бар. Gitsem yolum açık, koytsam şuşal açık. Yarar, yarar. Karaşeş, huş sulum,
Яхшы теләктә кал. Туктале, бу ни эш? Бар әле өйгә. Бар! Өлеште көмеш, Бала үрдәк түгелме тагы? Атасы алдында, оятсыз. Вәгъдәме? Вәгъдә! Әле син! Кызны үз иркеңә куйсаң, думбырашыга барыр ди. Инде күрермен дип өмет итмә. Юлыңа ак җәймә. Бар! Килде күрде атасы алдында. Калым түләмичә. Бар! Бар. Балай булгач, бу телең белән, бәлки, син минем өчен 500 алтын белән хан тунында алып килерсең. Хан туны? Әйе. Не яхшы. Тун алсам, тун алырмын. Тун алмасам, тун алырмын. Карашеш сылу хакына. Хуш? Хош. Киттеме? Шынлап киттеме? Шушы жирен шишәне. Кызым! Шәһре Болгар яны. Каршыда сул яктарак үләннәр сарган җимерек дивар кисәк. Аның ышыгындарак җирән шишәнең шалашы. Ул талдан үрелгән. Каршыдагы ачыклыктан артта яр астында Идел. Анда Янгур әбинең карап мачталары күренә. Ханның кимәсен карагыз әле. Ничек тиз кайта? Кимә карама син. Әнә безнең сөрәнчене кара. Ай Алла. Нәрсә булды инде аңа тагы бөтенләй атыннан төште бит. Аты арыган үзе дә кышка атлый. Бар ягер. Әгәр дә хан килгәнче килеп җитмәсә бетерәм башын. Ханның кимәсе якынлый. Әйдәгез. Анакы якынлар, менә минем карапларым гына бушка селкенә бит. Я кара инде кара җыелмады бит бу әләмәтрәкләр җыелмады. Ханның карый. Күрәсезме йөзен? Йөзен күрәм шытык. Ни өчен икән алай шытык? Сез бит фалга шанмыйсыз. Алайда. Минемчә, сезне күрүдән сезгә ачулы. Киттем анда. Нигә шулай булмасын? Хан миннән салым акчасы көтә. Аңа казна җитмия, миңа җитәме? Ярыйла бу җыяу сөренче мине коткаралса, я илlallah, җыяу сөренче генә коткаралса. Килде. Куй шунда, куй. Я. Тизәк нишләдең? Син әйтәм нишләдең? Бар каланы ереп чыктың. Соң? Мәшкәрә намазы шәһәтле. Барысына да стран салдың, драбан калктың. Вақтан тукта. Кешеләрең кайда, кешеләрең? Шушы көнгә хәтле эшкә арабама нибарысы 12 трәгәләм килде. 1000 кеше урынына. Ярар. Булдың малатта. Алатта базар иде. Бөтен базарга стран салдың, драбан калктың. Драбан тукта. Драбанда менә хикмәтләннәр. Салым акчалары булдымы? Менә шушы янчыкларда. Мөселман. 506? Тагы 506-ны кая? Менә. Шулай диген, 506. Моның икесен дә ханга биргәнме соң? Берсен үзендә калдырыйм. Икенчесен ханга бирим дә калганнарын төлке, сусар, тиен тиреләре белән түләп бетерермен. Шулай. Улым, менә монысы сиңа. Миңа 500-ны шишән кыз өчен. Әти җаным бәгърем, туныңны да бирерсең. Ой, акылыңа кил, бала. Сиңа кыз сатып алыр өчен түгел бу. Ханга тапшырыр өчен, аңладыңмы? Эй, улым, кызны бушатырга
Үскәсшерәк тә өлгерерсең. Хан килә. Балаларым басырыз келмейді әкел басы. Кызбикә белән Хисан. Я, көтәм. Ни әйтте? Танай ханбикәдән сезгә бик күп сәлам. Минем кулымнан менә шушы бүләкне тапшырырга кушты. Алтын. Тәшәккүрдән ғазизмін. Я, миңа ханбикәмнең нурлы йөзләрен күрү кайчан мияссәр булачак. Ул анысын әйтмәде, чатыр кырырга урын менә шушында сайладым дип әйтте. Шәһәр юлы ягыннан безнең үз каравылчыбыз торачак. Хушыгыз. Хуш. Бак. 500. Ғажап юмарт, ғажап та Алла бәндәсе бір қатны халық икән бу Идел буе мусульманнары. Яр буларны үзебезгә иман иттергәнбез. Хәзер булар безгә малын да бушлай бирә. Гаскәр булып канын да, жанын да бушлай бирә. Соң минем Мисырдагы солтаным шушы Улыбигә гаскәр җыйган өчен бүләк итәрсең дип, яшел янчыкта 500 алтын бирде. Мин шуны түлен дип килсем, булар миңа үзләре кызыл янчыкта шул кадәрле акча түләп торалар. Нигә? Кемгә? Сыккойлыктым мине. Кем мин? Кем бирә диген әле? Мәмләкәт тоткан Танай хатын. Эрелән бузыклык атасы, эрелән. Кичәгенә юл баса бер карагарак идең. Бүген балтыр итек кебек аппак бер хатын синең күн итек кебек кара куйныңа керәчәк. Ни өчен бу ак хатыннар сине бер күрү белән шулай акылларынан язалар икән? Кара син, кара. Кәкрәйеп килгән борынны кара. Бу ирнәрне кара. Бигрәк тә астагысы. Я кара, тагы бер кара. Юсуф кем минем каршыда, Тохир. Я Dünyada mindən də güzel, mindən də məhəbbət irzatı yox. Tuğmağam, tuğmaz, həm tuğmayacaq. Əgər də sin mini, Xudayım bir qara taş idib qını yaratqan bulsan da, mənə bu kişilər əlbəttə bu jirri qəkbə yasab, mini şunda qoyub tavınğan bulurlar idi. Bəğirlərim qaynay, qara mindi güzellik. Кімсің? Кімсің амында қошқырға қошта? Қазір қошқыны мұны алда бәғит бол. Бұл жерде бүгін менің кеш Байбикәмнің шатыры қырылашақ. Шатыр? Мында? Байбикә? Я, қырмай тұр. Байбикә түшірә тұрған жер түгіл бу. Мен өзім ертеге мында келін түшірем. Келін түшіресің? Хариф. Мында хатының түгіл сен өзіңді саймайсың, әне аяғың тізден артып ята. Артса, артқаны түштай атыр әсен нәрсе. Меңа мына шол. Я қазір мұннан кетесің. Я мен сені... Я, көрейін. Шылай ма?
Bismillahirrahmanirrahim. Qo'rqmadi. To'xtali. Narsaga sig'ali men bu noyonni bundan quvam. So'ng bu yerda chotir qilg'och onda bizga baribir bir kishida turga turib kelajak. Ha, bu yigit o'zini ishlab yoramagan. Yana, o'l chaqimda tingla. Sen bundan bu qo'shinni ol. Yo'q, tingladim. Men bunda chotir qirdirayım. Menim bekam bunda keltirmas. Vaqt qina qo'yib kishlarin jaralar bilan kelib, ko'ngil ochib qina ketashak. G'arablamayim. Biz yo'g'inda bu shotirda sen turarsan. Sütüvat bu qo'sh. Yo'q endi efendim G'arabsha. Sen eng ilk shotiringni qirib menga topshir. Ondan men qo'shimni sütarmin balki. Demak, Mirzo, mana bir kelishdik-da. Sen altani aytib qo'yam. Mening uchun sen o'kinmassang, mening boybekam yomart xotin. Al-mubarrak. Ortim tugarak. Musulmon o'z elinde qayrig'i qisilgan. Ayda efendim G'arabsha. Jiran qo'shi yanında yong'ura bilan kira. Ey, tutqul. Kim bunda qo'shura? Nindidir bir jiran kishi. Aya. Xon oldidan o'tgan jiran milla. Shul. Biz bir jiran kishinda qo'lga kiritmaymiz. Farmon sizniki. Hozir qo'shni to'zdirarga. Yo'q, kim ruxsat etgan onga? Aytdik. Ol ayta, Ulug' bir ruxsati bilan dey. Nishig u? Mening ruxsatim bilan. Ulug' bi menga qo'la shunda turga qo'shmagan bo'lg'ash, qola tushunda turga qo'shgan bo'la. Bu yer bir kim milkinda da tugul, naq shunday yer dey. Qo'shqin. Aytam bit bu shu. Siz ona boshda qo'lg'onlarga qo'shgan bo'lsangiz, ziyan yo'q. Ol elida bizning qo'lda. Sen bar. Ana o'rningga bas. Ko'rasan, menda xon yeri. Bizga nishikda xonni mana bu shumuluq bilan uchrashtirmasqa kerak. Hali boy. Ya Allah! Xon bizni bunda kela. Xoniyam. Bu yo'ldan kelmagiz. Bunda urushaqmi? Bu menda pishroq tukkan yer. Bir de onda is chiqmay. Yang'uram, bera baq. Nishik deyali shag'ir? Ko'ngildan ketarir 3 narsa qayg'u. Yashil shiram, matur yar ham og'ar suv. Bu naq shunday yer matur yarg'ina jetmay. Yang'uram, tege ko'ringan tutan qarmazan yag'ib et ol. Ertaga shul shishan qizni mening qarshima ketirtasing. Nega gap turading? Hali payqolgan. Agarda u qiz bu kishda kimningda bo'lsa, nikohli xotini bo'lsa, nikohli xotini. Nikoh bo'lgan yerda taloq hukmi da bor. Onlara bu yamli yerni bu jimirikdan arshitirsin. Ana u yerda mening shishan qiz kushagi degan saroyim solinirga teyish. Ko'rasan, menda kimdir yashay? Olni. Bir qarag'ay shunda. Qarag'ay, nishig ul qarag'ay. Tatqaval. Kerakmi xonim? Zihar uchun qo'shi qizlar ketirda ko'rmagiz, xonim. Biz so'rashib bildik. Menda xolostinda jiran adam o'rnashgan emish. G'ayshab oqilsiz bir banda ekan. Ey oning yarim oyning yorti yog'i to'lgan shoqda qitiruvchi shiga ekan. Xonim bek yomon qitiruvchi shiga. Zinhar uchun ona o'ziga yonina chaqirtib olib boshlig'izni kishita ko'rmagiz endi. Bo'la bersin, mening yonda siz borlar. Mening qo'rqunda bir sir bor. Tutqavul chaqir shu odamni. Shular ham jiran. Әлеге кеше? Алайда үзен тута белә бу синең кытырганың. Ярый. Сынап күрик. Әллә-мәллә. Кәллә-мәллә. Бәпсә? Сәди? Әйбәт. Күрәзәм. Син менә монда хикмәт бар дигән идең түгелме? Тукта, бу
Азган улы бине моның белән кызык итеп булмасмы? 6-12-гә җитәме? 32-дән артмый инде. Тыңлап тор аны, Олык бей. Бер дә җүләр түгел бу. Ханым тыңлыйм, ялла нәрсәгә көләм инде мин. Каз җибәрсәм. Йолкырсыңмы? Мамыгын да калдырмам. Ишетәсеңме, Олык бей? Ишетәм, ханым, ишетәм. Миннән көлмиләрме соң булар, ялла? Ап акыллы кеше бу. Әлтер-мөлтер. Шалтыр, шалтыр. Шишән бу. Шалтыр, шалтыр. Ярый бар. Нәрсә карап торасыз? Киттек. Син, Олык бей, ни уйга калдың? Ой, ханым. Ой, ханым. Прямо сөйләшүебезнең төбе кая бара икән дип уйга калдым, ханым. Ничек, Яңура бей? Минем Олык бейем булып та син шул сөйләшүнең мәгънәсен белмәдеңме? Бишара. Әгәр дә син көн батканчы шул сөйләшүнең мәгънәсен белмәсәң, Олык бей атын кырысың. Син бу исемне күтәреп йөргән лаек түгел. Ханым, Китте. Ya Xuday, yüzüm minнән бөтенләй кояш чиерде. Ya Allah, шулай ук бүген дә минем башым бетәр микәнме соң? Ya Xudaym, 6-12-32. Нәрсә сөйләштеләр соң булар? Бер нәрсә дә белмим. Кәлләмәллә, кем генә ярдәм ит. Күрәсә җаным, килші бирегә. Килші җаным. Ташкульчим. Туктале, сихрләмә, туктале, төкеренмә. Әйтәле, күрәсә җаным, тукта инде, ырымлама. Син бит шунда булдың. Ни дигән сүз булды соң ул? Кәлләмәллә. Кәлләмәллә? Әйтермен пирләр авызыма салса. Ялла, әйт инде, әйт. Тукта, я, кил әле утыр, Яңгура бей, утыр. Селкенмә, Олык бей. Ияләрдән хәбәр, килде, хәбәр итәләр. Олык бей. Кара, әнә күрнә. Соң син мине дә имчеләр башында ханга чаккансың. Алар мәҗүс, курчакка табыналар. Каладан куарга кирәк дигәнсең. Ой, Олуг бей. Эй, Алла! Хәзер аның вакытымыны. Эй, аланнар! Беребез дә мәҗүс түгел, барыбыз да мөмин мөселманбыз. Тик син шуны бел, менә мине бу хәлгә куйган җирән, иртәгә сине дә шушы хәлгә куюы бар. Я, әйт! Тукта. Әнә кыза, күрәсеңме? Каужи, Олуг бей, менә сал, менә кыза, әнә әйтәләр, хәбәр итәләр. Сөйләшмә, карап кына тор. Әнә Олуг бей. Олуг бей, өскә ботаклана. Хуш. Өскә ботаклана, Олуг бей. Хуш. Менә. Ни дигәне, Халык синнән риза түгел бит, Олуг бей. Салымны артык алгансың. Әнә хан да синнән риза түгел. Кесәңә күбрәк салгансың. Шатнады. Ай, шатнады, Олуг бей, әнә шартлай. Әнә шартлай. Шатлаттың да, бигер кеттің. Инде теге сүз. Нинди сүз? Син күрәзә булсаң сораган сүзгә җавап бир. Ни дигән сүз соң ул? Кәлләмәллә ни дигән сүз соң ул? Белмим. Белмисең. Белмәгәч нигә соң мине куркытып, шартлатып, кулларыма сөякләр тоттырып бөтен дөньяга истараттың? Фу, аздака. Шушы башың белән хан күрәзәсе исемен күтәреп йөрисеңме? Ырган! Ай, Ходаем, шушы кара мәҗүскә шанып утырам бит. Аңашы кояш та батар. Инде тауга җитеп бара, мин әле бер генә сүземә дә җавап тапканым юк бит. Шушы арам сөягән тотып калдым.
Келіп жеттің ме, дуадақ? Шул инде, мин сиңа шул сүз өчен генә килгән идем. Белмим, бая ялгыш ишеттем. Хан сиңа әллә-мәллә дигән кебек булды. Ни дигән сүз булды соң ул? Әллә-мәллә? Ул бик гади. Ул ханның миңа Әссәламу алейкум дип әйтүе, мин кәллә мәллә. Ва алейкум әссәлам. Ва алейкум әссәлам. Бетте китте бар шул кәлләмәллә. Әссәламу алейкум, ва алейкум әссәлам. Шул. Мин дә нәкъ шулай уйлаган идем бит. Әйтте дә бирде. Баштык бу җүләргә генә киләсе калган. Я, сине бик акыллы кеше диләр иде. Дөрес икән. Шуннан соң ул синнән 6-12-гә җитәме дип нәрсә сорады, Бусы шул. 6 ай эшләгәнең 12 ай ашарыңа җитәме дип сорауы. Син ага 32-дән артмый дидең? Әйе. Нәрсә? Анна. Анысы шул. 32 тешемнән дә артмый дип әйтүем. 32 теш уйланна. Шул минем бит үземдә дә нәкъ 32 теш. Шак кына уйласа, менә бит үземдә әйтеп бирәсе булган бит. Кас. Кара. Аннан соң ул сиңа менә ни әйтте? Әйе. Каш җибәрәм. Юл карсаң. Менә алсы нәрсә? Кас? Соң хикмәттән генә шунда бит инде ана шул калмасда. Хикмәт? Син нәрсә? Анда хикмәт. Син нәрсә мин әле? Хикмәтнең кадерен белми торган кеше димәкче буласың. Белмәсәм шул. Мин монда килмәс идем. Мин сине бош итмим. Менә сиңа миннән бер алтын. Бер алтын? Алтын! Эй, тукта, нигә ыргытасың аны? Ыргытма. Ай, алтын бит кая китте? Ай, алтын. Ай, бер алтын. Кара әле. Бер дидемме ни соң? Юк икән. Бер түгел икән, хәзер менә. 10 алтын дигәнем. 10. Мә. 10 алтын, 10 алтын. Күрәм сездә хикмәт бик арзан йөри чамасы. Безнең Казан башта бер хикмәт сүз 500 алтын тора. 500 алтын. Юкны сөйлисең, Казан баштаны сиңа кем түләсен? Түләмәсә әйтмиләр шул гына. 500 алтын. Син нәрсә? Чынлап сөйлисеңме соң, атаң башы? Бер каз йылкыга 500. Аның бит казы тора 15 дигән. Син нәрсә? Ишек ширләп үләрсең? Юк, әнәм, бер тиле каз өчен 500 тәңкә биргәнче, әнә хан кулыннан суелганым артык. Билгеле, сары үлеме касаптан. Касап? Уйлап сөйлә, кем ул касап? Син нәрсә, бер дә төшмисеңме соң? Алайса мин киттем? Олуг, мине җибәрдең. Хан касап булды, үкенмә, хуш. Мин киттем. Хуш. Кара әле, котты бит. Нишким соң мин моның белән? Эй, сәламәт бул. 3 кат әйләнеп килеп галәмәт булды. Киттем. Я Аллах, кояш нуры белән тауга төртелеп бара. Күрәсеңме, кояшны алам. Бата бит, бата. Батса минеке батамы, синеке бата? Темир йөрәк, таш бирәк икәнсең, әйт инде, улым, нәрсә мәгънәсе? Мәгънәсе берәүләр тәр баганасы. Синең пычаксыз суясың бит син мине, шишән. 500. Ул бит бер кыз бәясе, аңлыйсыңмы, бер кыз. Соң 100-не генә бирим. Җирән. Син шул кыз алырга кирәк тә бит инде миңа. Ярар. Күп сүзмик.
Шығарып сал шул кісіңдегі оны санап салған 500-іңні. Кісімдегісін біле. Кімге қоптым ұланлар? Енді қоя барам мен. Бұл алтыным неге ярый? Мұңа берсем қыздан язам, бермесем барсынан да язам. Язам. Ой, шақсы сұйушы. Түрелей тұнаушы. Құдай ұрған юлбасар сенен құтылмақ жоқ екен. Қыз ақшасын алдың. Мә, көрген көрмегенің шол болсын, көкәріп қатқары нәрсе. Мен сенің табаныңны тілеп, қыл қойып, қойыма күтуші тәридім. Қора сүйек сені басқақ марқұм біліп, асарға болған екен. Әйтінде, ол нендей қос елқол. 500, 500. Әйтінде қос елқол. Қос? Қос. Көрмейсіз мұны? Нәрсені? Сың міне елқимеш. Жоқты. Нәрсе, ол сенің мені елқуың мұны? Білгілі, әлірсе деп ойладығы соңсыз. Мен қос болдым мұны. Көресің көркәкімі қобарып ерсегізді қозғына екенсіз. Қос, қиға, қос. Анның ұлық бейі қос болды. Қиға. Қос. Шулай дейдің ма қос. Йоқ, сен бұл сөзің үшін тепкіртті жауап берірсің әлім аштон. Келегіз, тұтағыз мені! Алтынымны алдылар тұтарға, юлбасарды басқа яғарға! Қышқыра түшігіз, қазір қоз болып жетесіз. Өзім қышқырам, нәрсеге қышқырам енді, өз башым ішіңме қышқырам беті. Дейлі, қазір сөздерім білдім, тұтқауылны жіберем де, алтынымны тіндетіп алдырамай қап. Әлтір-мүлтір. Уфалы, әлі онысы да бар екен бет алтынымда бітті, ақылымда кетті, ұлтып кетіп барам емеш. Нәсесің ол әлтір-мүлтір? Әлтір-мүлтір? Әйтінде, е? Отырдым, е. Бәйесін жеріне жеткіріп бейсен айтабыз? Менде бәйе. Сен нәрсе сөйлейсің? Әлігіне суйып ақтық оқшамны алдың, міне яншығы тағы бәйе сұрар едің ме? Азғына ятың жетсем, мұнысын енді сен өзің әйтіп беріге тиешсің. Сіздің ақылығы жетмеген үштен жегді менің ятым жетсін, Тоқталі, сен ұлан менен ішлетмекші боласың. Мүсілман! Менің бет мұнда шебін шоқындырырға да ақшам қалмады. Нәрсе? Міне бейт. Үстігізде бейк шеп тун білән қымшат бөрік, шуларыны қымшат меғына солып бересің. Бөрігімді ме? Тонымды ме? Қарағай, сен біләсің мүсінің мұның нендей тун білән бөрік екенін? Яқшылап қара! Хандар ханы, ұлы хан өз үстінен салап берген асыл тұлы. Ұлы хан? Шау, қопма. Yazıklı adam şokşı tillerim bilen yolama ki. Mine bitin, mine şuşundu tun bulgan işin sırında bitindi. Yoğuysa senin qatkan tunlarың мен нәрсеге? Біз тұтқан күнні туған кіші екенсіз. Біз тұтқан күнні туғансыз екен. Әйді. Қоя? Иге. Нишлеп? Мен анда берге бірер нәрсе табармын әлі. Онда менің бек зор сондағым бар. Сондағым үстінде әмейім отыра. Әйді кеттік. Әйді. Ұлы бей. Құяш бата. Қопқадан хан кішілері шықтылар, қоя барып ерірге. Хан кішілері, мен алып кетерге келелер биталар ханға жауапқа. Мәмә, тарт қонымны, тарт. Соң, әйде, соң. Кетмә, әлтір-мүлтір. Әлтір-мүлтір нәрсе? Әлтір-мүлтір. Ол жол енді. Хан менен сені шешіндірерге сұрады. Шалтыр-шалтыры нәрсе? Шалтыр-шалтыры анысы шу. Сен қазір үйіңе әлтір-мүлтіргіне түгіл, шалтыр қайтып кетесің енді. Алтынлар, алтынларым ған бөләгі тұтығыз бұл кіші үстінде.
Татағас bu кіші үстінде. Unutma Alıbi, min bularını bari tek xon sözlerini yıkmaz üçün gine aldım. Yarar hoş, meclisin bek köngülü bulsa da benim de bugün. Kırdık kişim, bikeşime aşığam. Of, bu tun bilen altınlar şunun için ya. Hoş Alıbi. Hoş. Bikeşine aşığı. Ana gitti. Bara. Benim altınım bilen tunum bara. Aya bara. To'xta. Qo'rmasanga gitti bit u. Bikeşime Hali ol ilanamini. Qora shashka degan mening maharligimni beribmisan. Uloy bulg'ash. Qora shashning o'zini aylana bitingda bu 500 oltinda xon bo'lagi bir ton. Nishladim men ularni ishladim. Oltinim bilan tunam üstüme bikeşimni de birdimmi qora shashni. To'lamoq qirq bir tutam shishani ay ulanlar. Oy, bu bitmem keng tugal. Ana o kurat benim başın salıp kindir kurmaktan kılda yereyin. Kıtırgan tutuğuz uzem. Tutuğuz. Oy Xudoyim, bundan arada kurası masxaraliklerim qoldi meni so'ngali qo'ya qo'shim qo'ya. Ana bu kelish xolaga kirtirga yaramay tutuğuz seni as bolsun. Qırda yerir attunsız, tavda yerir toyaksız. Şeşebilge şırmaşkan, yüzüne tuprak sırmaşkan. Oy peri, oy xanlar gün peri gün xanlar. Kuktan düşkenler lay, derya kişkenler lay. Şiremge düşkenler lay. Ya Allah'ay. Timir şekafir bulgan Hazret Davut peygamber. İsteme bilen tutayım, timiri bilen arayım. Ya Allah'ay, ya Allah'ay. Tutuğuz beylegiz, tutaslegiz üzen. Jeni as bolsan bu kelişanı qolaga kirtirga yaramay. Perilerge pir bulgan Hak Süleyman peygamber. İsteme bilen tutayım, tılsımı bilen arayım. Jeni as. Zız. Tabanыңнан arayım, başım bilen turganda, tabanың bilen turganda, baş tübenge arayım, sırtың bilen turganda, kindeğiңнен arayım. 360 tamirdan 440 siyaktan çıkmay yatkan jening var. Şul jeningni arayım. Vah, jening az. Allah! İşim Allah! Allah işim Allah! Allah ismin aytdi, jeni qochdi. Teşirigiz. As bo'ldi. Tutu oynadı. Qara. Bu kim yaxshiligi ekanligin unutma, Ulug'bey. Haydagan seni as bo'ldi Vallahi ertaga bu majlisni o'z qo'lim bilan so'yashaqman. O'z qo'lim bilan. Хан сарай. Танай хатын бүлмәсе. Түрдә стенага якын аю кабы басып тора. Танай хатын гарәпне аю кабына тыгызлый. Хан килә. Битре. Ай Allah nişlim. Ya бар қора қой сияқтаным лилар жахатрак bu. Nişlim. Дәшмә. Тыныңны да шығарасы булмай югыйса икебездин да ат кыйрыгына тагарлар. Ярар дәшмә. Кызбикә. Ya бакча аркылы килә хәнеш. Буны нишләтәбез? Нишләтәсез? Аю кабына тыгабыз. Я, әйдә. Әйдә. Ярар. Кирдиде каяң. Тактам. Жахатрак кылабыз. Яхшы. Ya, xanның сиздермәстән генә килүен хәерлегә дисеңме син? Хатун, синең бәгъдә йөземе шикелле. Дәшмә. Үтә күренмәтәнең. Дәшмә, әйтмә миңа хатун дип. Ярар. Күтәр кулыңны. Күтәр. Аз гына бөкрә ятыш. Менә шулай. Кызбикә. Биргәрәк кил. Кызбикә, ай авызыңны. Иреннәреңне шушы йөзегем белән сихерләдем. Хан алдында авызыңны ачып бер генә сүз әйтсәң дә телең кырып төшсен, дәшмә. Бар, ханны каршыла. Я, ханның искәрмәстән генә килүен хәерлегә дисеңме син? Көндәшләрем мине күзәтми дисеңме? Ул сарыклар, ул Һинд солтаны кызы, үзеңнең янына килдем дип белдең син. Хатун, синең бәгъдә йөземе шикелле үтә күренеп торган ул ак тәнең. Хатун, әйтмә миңа шул хатун дигән сүзне. Ярый әле бәхетеңә шушы аю кабы булды.
Я нишлибез? Чакырып керәтеш. Кулыңды күтәрмә. Менә шулай. Я, бар, каршы ал. Танай! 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 Хуш килдегез. Быйыр каган нәрсә булды? Тукта! Тора тор, ханыш. Тукта дигән. Тора тор, ханыш. Хания, Монда беркем дә юкмы? бу нинди сорау? Хәер, монда кем кер алсын? Көндәшләрем әйтеп җибәрделәрме? Танай хатынның күшегенә искәрмәстән барсагыз, ир затын табарсыз диделәрме? Кара, ханиям, кара, яхшы, кара. Тукта, хатын, син ни сөйлисең? Дөрес әйткәннәр. Мин өемдә чынлап та ир җенесе асырыйм. Ир җенесе? Әйе. Менә ул. Аю? Шушы аю? Ләкин бу салам тутырган буш сөкәт. Hangi sükat? Koramıda çırağım yanımdan gitmez yakınım şuşu sükat. Hanım sirek kilgeç, meni şu sükat yanında kaldırgaç nişli. Җитәр. Бик тагы аю жанлы булып киткәнсең. Мин аны чыгарып ташара кушармын. Көнләштегез, Хания. Бик көнләштем. Әмин аны алай булгач бу бән. Көнләштем бик. Tağın bir! Tagын бер! Танай! Тагын бер! Ханиям! Тагын бер! Хая ул! Ай, Ханиям! Тагын бер! Үзем әйттемме? Әлбәттә! Үзем әйттем! Үзем әйттем! Бик кызык! Минем хатын, кайфым ачылды. Яныма утыр. Тагын бер. Быйыр каган. Миңа бер яңа җария алып бир. Жария? Менә җария дигәндә сикереп тордан. Онытма каган. Былтыр нәкъ шушы көндә син минем тәнемне бер кара җариягә алыштырдың. Ул кечкенә мәсьәлә. Анда да син үзең гаепле. Нигә сиңа ул чаклы назланырга кирәк иде? Кечкенә мәсьәлә? Шул кечкенә мәсьәлә аркасында миннән туарга тиешле бала җариядән туды. Кара җариядән тәхет мирасчысы ярыйсы кечкенә. Куй аны кем, Клара? Зәйнәп, Маруся, Талай хатын дигәнем. Минем улларым оннан башка да җитәрлек. Бу үпкәң урынсыз. Ярый. Анысы калсын. Сугышка җыйнасың дип ишетәм. Син ни киңәш бирәсең? Сугышыкмысың? Әлбәттә сугышырга. Сугышмыйча синең һөнәрең сугыш. Тик син шундый зур эш алдында син ничек тагын өйләнү турында уйлый аласың? Сугышта Пәйгамбәребез дә җария алган. Бу нәрсә? Ярый. Нинди кызсың ул? Менә шулай. Монда бер кара кешенең кызы. Кара чәч сылу. Алла. Әллә теге шишән кызмы? Шишән кыз гына түгел. Мин аны бик күркәм дип тә ишетәм. Ай, аюым. Ишетәмсең, олы ханбикә хатыннан ничек көләләр. Танай хатын йөртте. Ханның көнен яңгырта шулай булса да Танай хатынның шишәнлеге дә күркәмлеге дә бер сабанчы кызы хатын. Я, миңа синнән башка тагын кем калды? Татым хатын! Башын чабып үзем шул аюыңны. Юк.
Әле. Син бу сосы селтик белән чынлап та маугасын түгелме? Әйе. Син мине алыштырган. Ул төннән бирле мин аны үз иттем, ханиям. Ул минем юаныч. Син ул чагында син бит мине сөйгәнеңнән шулай хыялый булгансың. Син бит минем тугры хатыным. Мине генә сөясең. Шулай булгач кара чәчне алуыма каршы килмисең. Юк, килмисең. Мине генә сөясең, мине генә. Я. Алла, ни бар бу? Аллам. Аюның аягы ауды. Падишам. Аягы ауды. Ай, нишләдесең бу? Яле, ханиям, мин аның җаен бик яхшы беләм. Тукта үзем. Яша бирәр үземә. Туктале. Терсәгем бер дә йөрмимсең син. Падишам, калдыр, мин аның сирен бик яхшы беләм. Хәзер беләмсең. Ханиям, ханиям. Ташла бу сасы селтәгенә. Әйдә, тәхеткә юнәлдек. Әнә сәрстаннар килгән. Ил булыпмы, яу булыпмы? Безнең Токмаш каласын үзләренеке дип даулап килгәннәр. Шуны әйтәбез. Сугыш чыгуы бар. Мин бераз борчылдым. Юнәлә бир, хан. Кәйфеңә кара. Әмма ләкин борчылуң шишән кызышым булса, бөтенләй урынсыз. Безгә ул бары тик сарай бизәге өчен. Артык берни түгел. Сарай бизәге барда дәүләт өчен. Әтәнай хатын җүләр ул тәхәддан өчен барында корбан итте. Булдымы? Син нишләдең? Тукта, шыбырда беткән син. Шыбырдарсың, ярыла синең көндәшләре ханбикәләр генә, ә минеке олуг хан. Шушы таяк белән артыма сукты. Бик дөрес иткән. Моннан болай хан алдында тагын бер дип кычкырмассың. Ишеттеңме минем иемә ничек килгәнен? Тагын бер җария алам ди бит. Имансыз. Минем бу җәһәннәмдә мием пешеп, башым шешеп чыкты, хатун. Миңа шуның өчен мөкафәт ел. Ай, мөкафәт. Әйе, сиңа мөкафәт, ләкин миңа уй. Әйт әле, шәһәр тышына чатыр кырдыңмы син? Тыңла, гарәп. Хан бер яры китү белән мин бер төнне 40 җәриямне угланнар итеп киндереп шул чатырга төшәчәкмен. Бик шәп. Ул мине кара чәч белән кызык итсә, мин аны кара гарәп белән. Мөкафәтме? Әйе, ләкин синнән дә бигрәк ханга булыр бу мөкафәт. Кызбикә! Кызбикә! Яла үзеңне ач. Артқы юлда берәүдә юкмы? Һичкем, хәниш. Мәле. Башына берәр нәрсә капла да алып кит әле бу итек сыңгарын. Яле, бар. Хатун. Шушы яшемдә хатын була сурында хатун булдым. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында Нақый сәнбәт әсәре буенча куелган Җирән Шишән белән Кара чәч Сылу исемле спектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. 2000 еллар башында радиога язылган бу спектакльнең ахыры тиздән, ягъни Россия радиосының соңгы хәбәрләреннән соң 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут.
Әдәби-драматик тапшыруыбыз дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында Нақый сәнбәт әсәре буенча куелган Җирән шишән белән Кара чәч сылу исемле спектакльнең ахыргы өлешен тыңларга чакырабыз. Кәбеш белән әмәкәй янгура керәләр. Атаң. Кичә төнлә кая булдың? Дәшмисең? Ярый, син әйт, мақат. Кичерегез Лукбей, без анда сезнең кияүләп ятканны белмәдек. Белсәк, гомердә дә кыз урлыйбыз дип йөрмәгән булыр идек. Кияүләп? Кара чәч куйнында түгелме тагы? Әйе. Ничек әйе? Алай булса мин кияүләп ятам, син шул вакыт атаң куйныннан кыз урларга йөрисең буламы? Әйт, яхшы бала, ничек ул мин идем? Ничекме? Кызык сорау бу. Мин чарлакка менү белән ут тотып сез килеп чыктыгыз. Өстегездә ялтыр-йылтыр әлеге туын. Ялтыр? Әйе, әлтер-мелтер вакыт булса да сезне туныгыздан танып. Әлтер-мелтер, я Алла, үзем Худайдың түзенлек бир. Минем туныммы? Минем туным идеме? Әйе. Шуннан соң сез миңа камчы белән ырдыгыз да мин шалтырт чарлак астына. Шалтырт. Мин сиңа камчы белән ырдыммы? Мин? Сез булмыйчы кем? Юк, мин әле ырмадым. Менә хәзер мин сиңа ырам инде. Кирәкми. Нигә сугасың, Кичә дә җитәрлек кыйнадыгыз. Чынлап та сугарлык түгел бит син. Я, кил. Мә, ал камчы, ал да сук. Үзең сук. Сезнеме? Ай, Алла, ни өчен мине? Үзеңне сук. Кемгә охшап шундый булдың соң сине? Кемгә охшап? Менә минем йөземә кара да әйт. Атаң нинди сакаллы? Кара? Соң кара булгач, ни өчен дип син җирән кешедән кыйналып кайтып та, атаңнан кыйналдым дип сөйләп ятасың? Туктагыз. Ничек ул җирән? Нинди җирән? Шундый җирән, я Алла. Дөньяда син әле бүгенге көнгә хәтле җирән шишән дигән дошманың барын белми йөридеңмени? Эй, мескен улы, мескен. Ул чагында сезнең тун белән бүрек. Тун белән бүрек шул. Уларны киеп кенә калса бер хәл әле, оланнарым. Ул аларны киеп, кара чәч сылуга иләнде. Беләсеңме син шуна, улыммы? Булмас. Булган инде, буласы юк. Каян аның шул кадәр алтыны булсын. Алтыны булмаса акылы бар аның. Синдә дә шул нәрсәнең биразы гына булса икән. Рәхмәт төшкере. Ничек? Мин бер юк кешедән кыйналып кайттыммыни? Тукта! Мин аның башын кисеп кара чәчле җариям итмәсәм. Тукта! Атаңнан узып син инде бер эшне кырып кайттың. Аннан соң ул җирән хәзер ханның танаган кешесе. Аны алып ташлау өчен хәзер синең генә һөнәрең җитмәс. Бар, кыз, бар. Менә, күрәзә килә. Мине күрәзә белән генә калдырыгыз. Бар. Монысына камчы гына түгел, кылыч та хәләл булыр. Җиратасы. Сезнең кафыр ерактан тукты. Я, якынрак кил лан. Җитен орлыгың шәп дигәнме? Көн ярык булсын, Лукбей. Килә төш. Шикләнмә. Юк. Кылыч танысыңмы син? Кара, акмы, күкме? Күк керсен, кызыл чыксын. Бигәйбәт инде алайса, әйт, бүген кемнең бугазына күк кереп кызыл чыга? Кемнекенә булса да минекенә түгел. Ничен синекенә түгел? Күрәзә идең. Кичә мине утка тотып тәсләдең, ә үзең кайчан үләчәгеңне белмәдең. Шап, Лукбей. Ләкин бер күрәзәлегемне унутма. Иртәгә үзең дә минем арттан килергә җыен. Синең артыңнан? Ничен синең артыңнан? Пирләрдән хәбәр, чөнки миңа синнән бер генә көн элек үләргә язган. Синнән бер генә көн элек? Син нәрсә сөйлисең? Я Тәңре, менә сиңамы? Ой, аланнар, карагы менә ислам дитергә шәллә үземдә мәҗүс булам инде бу багучы белән. Ник соң син моны миңа кичә әйтмәдең? Ник син мине утка тотасләдең? Миңа әйтмә! Сине дә, мине дә бу хәлгә куйган җирән шишәнне әйт. Менә кайда соң ул хәзер? Кая булсын?
Аны урыны шәп. Хәзер сакалын менә булай иттереп сирпеп кыз куйнында ята. Туктат, ничек иттереп? Булай иттерепме? Юк, менә булай иттереп. Тукта әле, мен һәр вакыт нәкъ менә булай иттереп. Ай Алла! Хәзер ул тегене әйттерде ди, булай иттерде ди, аннан безгә ни файда? Соң безгә Молух бей. Хәзер мин ханга фал ачканда мине куәтлә. Шулай дисеңме, бик яхшы. Хей, дәүләт кешесен шикләндерергә күп кирәкме? Аларның кайсысы вәсвәсәле түгел? Хан килә. Килә кайда сөягем. Хан, Янгура, Күрәзә, Илче, Атамыш Шәриф һәм караучылар. Сиристан җиреннән Шах Маликның илчесе затыгызга башыра каган. Алу Кыпчак ва Болгар йортының ханына безнең падишаһыбыз Шукады хан шук сәламнар күндердегән соң ошбу хатны бәлем кулым берлән сез мүбәрәкләрнең өленә тапшырадыр. Ничек инде? Ата-бабадан бирле безгә багылган токмаш каласын бүген синең ханың үзенеке димәкче буламы? Юк. Хулаку хан токымнары белән безнең арада зак дәвам иткән бу дауны кылычкыны зәшәк. Сугышырга кирәк. Алук хан! Сезнең дәүләт сарайыгызның күги гыйлем йолдызлары илән төзәнмеш. Вә гакыл тәхтигезнең таҗи шигырь гәүһәрләре илән бизәнмештер. Кылычка сарылудан әвәл безнең падишаһыбыз сезне хикмәт вә һөнәр бабында көч сынамаклыкка чакырадыр. Хәйлә. Әлбәттә хәйлә. Укы. Улуг Болгары хакани ва Кыпчак йортының султаны Улуг ханга. Вәгъдә сәлам тарафыңызга бранча бүләк күндереп, гүзәллекнең султаны ва һөнәрлекнең шулпаны Былбыл кызны сезгә юлладык. Былбыл кыз? Вә һәм шитыши хикмәт җәүһәрилә тулмыш фәйләсүфе заман ва ишарасы калам булган Хөлдрифун хакимне җөнәбезгә күндердек. Хөлдрифун? Бу теге белән сөйләшеп Хорасан шәһәрен алган хаким кеше буладыр, ханиям. Каф тавартына барып, Кәттә Зифун шәһәрендә телен өйрәнеп кайтучы. Нак үзе Улуг хан. Әгәр дә диваны дәүләтегез ошбу ишараларны ача белсә, гүзәл Тукмаш шәһәре сезнеке булсын. Аңлашылды. Ишеттегезме? Сырстан ханы безгә белән сөйләшүче хакимын җибәргән. Ымнарына җавап алса, Токмаш каласы өчен сугыштан баш тартам ди. Син галим кеше, ни уйлыйсың, Шәриф? Мәслихәт. Ләкин бу эшне галимнәрнең керешүе мәслихәт түгел. Телгә оста шишән одәннәрнең берсе керешсә, мәслихәт. Син Улуг бей. Ханым, сез әле һаман да аңламадыгызмыни? Бу бит аларның бездән көлмәкче булулары. Җиңел бит аларга утырган җирдән белән шәһәр алулары. Кирәкми. Хакимнәр үзләренә булсын, хәйлә бу сугышабыз. Тукта, Улуг бей. Аларның ул Кафтауыннан кайткан кешеләре безнең шәһәрбез астында яткан бер ялкыш кеше безгә тиң тормас. Хәзер син шәһәр астына бар, ат җибәр. Шунда җимерекләр арасында куыш кырып яткан бер байгыш табылыр дип уйлыйм. Карал. Хәтта ки аның төсе дә кара сакаллы булмасын иде. Җирән нәмәстәкәй булсын.
Килсен. Хикмәтле кешеләрне җавап бирсен шушы бәндә. Ханым, әгәр дә ул сәясәттә Кушканны кыл. Ханым. Шабар белән атта китергәс. Ярый. Без ул байбаш килгәнче сезнең балбал кызыгызны күрик. Баш өсте олуг каган. Шукаду хан. Минем кәрваннарны талап алган инҗе гәүһәрне миңа ук бүләк итәме? Олуг хан, саши кырык тутам былбыл кыз сезнең аяк йөзегезгә йөзен ырмакдадыр. Нишә остазлар ул тулымнарның әсире улмышлар. Нишә аксакаллар буны күреп гыйшыкларын дин җан бирәпләр. Дөньяда бундайын озын сач башка бер мәмләкәттә вә тарихта күренгән имәстер. Subhanallah. Subhanallah. Нинди гүзәл син карамыйсың да улуг бей. Гүзәлдер, гүзәлдер. Әмма кара чәч сылыны күргән бер кешенең моңа сыклануы мөмкин. Кара чәч. Ничек кара чәч? Ләкин бу йөз, бу уймага уз. Кара чәчне бармысың ул? Кара чәч сылыдан булганнарым. Әйтимме? Аның авызы Сөләйман галәйһиссәламның тылсымлы йөзеге шикелле. Аннан кыйлган сүзләр менә бу инҗи гәүһәрләрдән кыйммәтрәк, хан. Бу бит кара тавыш кына. Бу былбыл, монда аваз. Анда мәгънә ул шишән. Анатма моның шешәренә 40 тотам. Кара чәчнең толама 41 тотам, ханым. Ничек 41? Нәкъ 41 ме? Нәкъ 41. Ничек син аны күрдең? Ханым, гафу кылсын, күрдем. Улуг бей, хәзер үк шул хатын минем каршыма китерелсен. Сиңа калды, господи шаһым. Ничек? Кичәге төннән алып ул инде башка кеше хатыны. Кем ул? Җирән. Алыгыз бу җариягезне, ул миңа ошамый. Аңларга ошбу былбылда охшамый. Нәкеби халык, нәкеби халык. Халык! Җирән адам китерелде. Ярый. Керсен. Әллә мәллә. Кәлләм әллә. Ханым, онытмагыз, бүтләсән инде генә кеше түгел, данлыклы җирән шишән. Җирән шишән? Күрсә, ничек? Болгар йортының данлыклы шишәне дә шушы байгышма. Әйе. Ярый. Я, җирән. Бире бак. Син хәзер дәүләт өчен бер мөшкелне шишеп биргә тиешсең. Мөшкел? Ул нинди миңа терәлгән мөшкел икән? Түреңдә түрә биең, яныңда яңгура биең бар. Ишек төбендәге кешедән сездәй ханның мөшкел соравы килешкән эш булмас. Күрдегезме, кая соктырды? Я, тор, урын бир. Утыр. Ул миңа ошый.
Тыңла, җирән. Хәзер яныңа чит илдән бер хаким керер. Аның ымнарына белән җавап бирергә тиешсең. Яхшы уйла. Отсаң уңыш, оттырсаң илебезгә сугыш. Ишеттеңме? Сәяси Амға қылышқа қым. Яхшы әйтелде, яхшы. Я, керсеннәр. Шулар ук һәм Хәлдрифун. Баш өстәл уккаган. Әгәр дә бу башның эче тулы гыйлем булса, вай безнең киңәшкән көнебезгә. Ничек? Исәнләшмидәме? Гафу буйрылсын. Ул үзенең ымнарына җавап алмыйча торып, авыз ачмаска гахәт бирмеш. Ярый. Утыр. Сөйләшсен менә бу. Ялан аякка иттек кигән кырдан килгән кешебез белән. Ашбу? Күрермез. Ходаем үзең сабырлык бир. Әйдә. Отыр шунда. Я, җирән. Илче Хәлдрифун хакимны алып керә. Хәлдрифун хаким куык кебек үрелгән зур башлы, рязат чиккән, ябыккан һәм катып калган чытык йөзле, озын нечкә муенлы, озын ак сакаллы, җип сыйраклы, башын ике якка салып атлый. Кулында тәсбих. Хәлдрифун иң элек үз иягендәге ак сакалына ишарә кылып, бармагы белән очына чаклы сыйпап төшәде, аннан кинәт 4 бармагын бөкләп, учын өскә кайтарып, шәнчә бармагы белән җирәннең сакалына күрсәтә. Җирән шундый ук вакар белән үзенең уң як борын йомшагына имән бармагының бите белән шәпәп күрсәтә дә, аннан кинәт Хәлдрифунның борын тишегенә күрсәтә. Токмаш каласы сезнең булды. Шәһәрегез үзегезгә катлы булсын. Бәлеш, оттышу булды Токмаш. Яша, җирәнем, яша. Калык инәл хакимем. Хакимем дип килмешмен. Бер кызыл бала дин җигелмәшмен. Вакыт саны. Нигәрләрем. Башның 4 кызыл ташлары сәнең башына төшмей, кем башына төшсен? Илчеләрне яхшы итеп кунак итегез. Сүзеңне тотып түреңә мендем, инде мөшкилең бетте. Түрең үзеңә кутлы булсын. Хош. Я, җирәнем. Бер бак, син безгә шуны әйт. Бу ымлашугыз ни иде? Быйыр падишам. Ул шул иде. Иң элек ул үз сакалын күрсәтеп, шушындый ак сакалга җирән сакалың белән каршы чыкмакчы буласыңмы дип миңа ымлады. Әйбәт. Син аңа борын кагып күрсәттең. Анысы ни? Мин әйттем, кеше гаибен эзләгәнче үз борын астыңны тикшер дидем. Үз борын астын дигән, кара я шуннан. Ярый. Ул сине ымлап чакырып, башыннан каурый салып бирү. Анысы ни? Ул шул. Монда синең кадереңне белмиләр ди. Кил безнең илгә, безнең илдә султан булырсың диде. Султан бул. Ярый хуш. Син тәхетебезгә таянып, олтаныңны шәпәп күрсәттең. Анысы. Әйе, мин әйттем, кеше илендә султан булганчы үз илендә олтан бул дидем. Ярый, инде аның баш ачып шәпәве. Анысы ни? Анысы шул. Кешенең башына ни җитәр дип соравы. Син тел күрсәттең. Әйе.
Мин әйттем. Тукта. Я? Кем белә? Кеше башына тел җитәр дидең, а? Нәрсәләр яша, җирәнем, яша. Афарин. Туктагыз, гафу боерыгыз, биләрем. Гафу бuyurсы мине ханым Султаным. Я. Ярыйлы хакимның сорау җавабы шул булса. Әгәр ул башка нәрсә сорап, моның җавабын үзе шуңа гына юраган булса, ул чагында ничек оланнарым? Әйдәгез, ханым Султаным, хәзер хакимне кире кайтарып, бөтен җавапларын аннан сорыйк. Тукта. Син нишлисең, яңгыры? Ул булай юрадын, иттегләй юрадын, сиңа барыбер түгелмени? Ханым, әгәр... Утыр! Шәһәр сиңа калгач, сиңа ни кирәк? Утыр. Я, җилән. Сине яхшы белмибез. Әмма безгә яхшы эш эшләп бирдең. Сугышсыз шәһәр алып бирдең. Килгән энҗе гәүһәрләрдә сиңа булсын, шишән. Ал бу энҗе гәүһәрне, шишән. Тукта, син нишлисең? Кошый! Тукта. Кошый! Сакалың җирән, үзең җирән, син сакал кашыйсыңмы? Әйе, ханым. Минем алдымда. Ник? Гадәтем шулай, ханым. Гадәтем шулаймы? Акылсыз адам! Мин сиңа шунча дәүләт биреп, якыннарынан ясыйм дип, үзем каршыңа торып килдем син. Минем алдымда, ханның алдында сакалны кашыйсыңмы, җирән адам? Тутыгыз! Падишахны ушыклап мәсхәрә кылды, тутыгыз! Җибәрегез үзен. Ханым, туктагыз әле. Җибәрегез үзен. Ханым, үзе. Шушы яман фигыле өчен ул безнең арабыздан ялангач кул китсен. Моннан да зур җәзаңа булмас. Шәһәр алган кешене кыйнаганнар димәсеннәр. Китсен. Шәһәребездән тыш кая торса да ирекле. Күрик. Онда үзен ничек тутар? Рәхмәт, ханым. Шатлык өстенә ни шатлык? Исән калган баш шатлык. Шатлык? Аңа шатлык өстенә шатлык оладымы? Ник шатлык булмасын икән? Толыма 41 тотам сылу шишән кәләше бар, аның куйнына кайтып киткәч. Бер кумында, Алык бей, мәҗлестән соң атлар әзер булсын. Икәүләп кала астына чыгып әйләник әле. Кала астына икәүләп мәлеп бай, ханым. Димәк тегене күрергә. Я кая калдың син минем тунымны салдырып алган акыллы данлы җирән шишән. Данлы кәләшең кулыңнан очты. Үзең, безгә кеше чыдыймы соң? Бетердек кенә менә. Кала асты, җирән чатыры. Шул чаклы дәүләтне бер сакал сирпүең өчен калдырып киттең. Китсәмсең, сакалым үзем белән китте. Дәүләтем дисәң, анысы да үзем белән. Соң, миңа син хан казнасыннан кыйммәтрәк түгелмени? Яли? Яңа чатырны кытлап бер убиңче? Рәхмәт. Нәрсәгә рәхмәт? Бер сакал сирпүең өчен каладан сөрелеп чыктың да. Инде хатының белән чыпта өстендә гыйшык сатасың калдымы? Акылыңа кил. Сине хан эзәрли, башыңны чабарга балта күтәрелгән шишән. Балта чапканчы кискә дә ял итә. Кирәкми. Сулу,
Bir gine ubimşe balta şapkan şığına. Yürekmi. Hay. Kayan yağdı bu devlet minem başıma. Tukta. Миңа дәүләт эзәрләвеннән шунда качып торырга мөмкин түгелме? Ничек чыгыйм, мин адаштым. Чәчләрең сарып алды, җибәрми, тотылдым, әсир төштем. Көпә көндез көн үзәгендә. Юк, көн түгел бу, төн бу. Күзләрең ике зур йолдыз шикелле, чәчләрең шул йолдыз нурлары шикелле, алар зыннар, алар минем иреннәремә сугылалар. Сизмисең мин аларны үбәм, сизмисең. Аяк тавышы ишетелә, кемдер бар. Дәшмә, кузгалма, берни аңламас, уза бирсеннәр. Кара чәч, җирән, хан белән яңгура бикерәләр. Ханым. Нәрсә бу? Нидер? Яңа чатыр. Хәзер каясына кушы. Күрәм, кешесе юк микән? Бар. Ханым, анда беркем дә юк. Әйдә китик. Әйдә. Хәле. Яңгурам биреп бак. Нәрсә ул шундай? Ялтыраган. Бумы? Бу ниндидер үсемлек, ханым солтаным? Бу ефәк үсемлек. Сөмбел. Юк, ханым, бу чәч. Чәч? Әйе. Ничек чәч? Дәнму? Я шундай бер изатыма. Юк, ханым солтаным, бу кара чәч сылу. Ничек инде кара чәч? Бездән сөрелгән шишәннең хатынымы? Үзе. Шушымы? Әйе. Үзем карап киләм. Субханаллах. Юк, минем йөрәгем кузгалды, Яңгура. Бу купшылыкның иясе нинди булмак кирәк? Мин аны күрәсем килә. Ханым кирәкмәс. Я, гүзәллек султаны, үзеңнең нәфис кулларының ұшы белән чәчләреңне аралап ач та, безгә бер генә ай йөзеңне күрсәтче. Шәригать булсын. Минем мәмләкәтләр ашкан кулларым синең йөзеңне ачмасмыни? Я, курыкма. Мин синең олуг ханың, курыкма. Я, йөзеңне ач та әйт. Кайда шишән? Әу. Олым! Сезгә мин кирәкме, ханым солтаным? Тута, бу ничек? Тута, монда ике кеше. Бу күземә күренәме? Юк, икесе дә бер кеше. Юк, монда ике кеше. Кара урман арасында бер җирән шүрәле. Кара чәч арасында бер җирән сакал. Кара син моны? Яңгурам. Без аны чатыр астында эзлибез. Ул үзенең хатынының чәчләре астында ята. Ничек ул алай ята? Кулың ястык, шашың юрган булсын, саның өчен җаным курбан булсын диде ята бирә ханиям. Чатырыбызга кунак булып килгәнсез икән, үзегез түрдән, утырыгыз җирдән. Ханияне кабул итсен ул. Ханым мыскыл итеп җирдән утырта. Субханаллах. Гафу буйрасыз, хезмәтегезгә тайярбыз, улуг хан. Яңгура бей, Яңгура. Нинди сылулык. Яхшылабрак күримче. Ялгыш китмәгез, ханиям, чатырыбыз бу якта иде. Яңгурам. Ул аны миннән каплый, Яңгурам. Ничек эшлим? Хәйлә тәкбир, сездән. Рас әйттең бием. Син шишәнмезне кунак итәргә ашыкма. Бу бик шуана мисли ул. Хаши. Тагынмы? Бире бак нишлисен син. Минем алда тыелган эшне кабат кылдың. Сакалыңнан тотылдың. Сез бит аны сарай эчендә тыйдыгыз, әмма ләкин шушындый киң кыр далада үз сакалымны үзем теләгән якка сыпырырга ярыйдыр дип уйладым. Кырдаламы? Кемнеке ул кырдала? Синең иркәң йөри монда. Минем иркемне әйт. Тәрбиясез җирән адам. Дәүләт эшендә сезнең иркегез йөри, әмма үз
Ияк тиремдә генә булса да үз иркем йөридер дип уйлаган идем. Ялгышканмын күрәсең. Әле син сакал сирпеүеңне дәүләт эше түгел димәкче буласыңмы? Әгәр дә ул сирпеү бер сәяси ишара булса, ул чагында ничек син безне жүләргә саптырасың? Шәфкать итегез, хан. Бу ничек? Хатының сыйынып ярлыкка үстәде. Син жазаға лайык булып та аяк өстендә торасың. Моның үзе өчен генә дә син жазаға лайык. Барлык жазаларыгызны да үтәргә ризамын. Риза? Димәк, син жазаға риза, әмма сакал сирпеүен ташларга риза түгел. Әйткәннәр иде шул. Юк, син аны ташларсың, түбән кул. Бу әдәпсезлеген өчен сиңа үлем дә ас. Иребезнең сакалы шихәтле бер кичкенә гаибе булган икән. Ярлык кагызаны падишам, кызганыгыз мин җариягезне. Тор. Рәхмәт. Эй, такыллы хатыныңа. Аның хакына мин синнән үлем җәзасын кичтем. Сакалыңнан дарга асыласың нәрсә. Ай, рәхмәт минем сылу хатыныма. Нишләвең бу? Синнән үлем җәзасы алынды, ләкин үбеш җәзасы бирелмәде. Хакимыбызга тун! Нинди гадел падиша. Рас әйттең, сылуым. Ул гадел булган өчен дә бит аның илендә менә шушылай. Үбешә яшибез дә бит. Нишлисез? Туктай, Хәңүрә. Юк, мин сезне айыра белермен. Тыңла, адам, сиңа сүзем. Бел. Атам мәрхүмнең дөньяга дан тоткан шау башлы чаптар айгыры бар иде. Тәңренең хөкеме белән көннәрдән бер көнне шул юкка чыкты. Эзләттем. Әмма табып китергән кеше табылмады. Инде син әмеребездән баш тартып алдыбызда янә шул сакал ишәрәне. Алдыбызда шул сакал ишәрәңне кылган өчен бездән сиңа җәза. Шушы айгырны бүген таңга табып алып, кайтып бир. Табып кайтсаң, кайтырсың. Кайтмасаң, хатының талак, башың шабулы булыр. Шал башлы чаптар айгырны эзләргә. Яхшы. Тырышып карармын. Шушы көн батканда мин әнә шул кала кыймасында булырмын. Шул вакытта син айгыр артыннан юлыңа юнәлмәсәң, миннән баш тартуың булыр. Ансы үлемең. Беттем. Эшендеңме? Бу сиңа ханнар ханылы ханның олуг мәрхәмәте булды. Башка хан кулына төшкән булсаң, күптән инде ул сине сакалыңнан асып куйган булыр иде. 500 алтын. Хакы чыктымы? Җирән кияү. Җирән шишәннең чатыры. Җирән белән кара чәч. Куркасыңмы? Үзем өчен дә түгел, синең өчен. Ханнар ханы белән алышасың, бер хәл эшләтмәсме? Курыкма, сылу, ир тапкырлыгы белән хатын зирәклеге кушылган җиргә чебен дә бырынтыга алмас. Ни әйтмәкче буласың? Яратам сине, шишән. Әйтәмиш, хан үз сыйын алдан җибәрткән. Хан сые гына түгел шул әле монда. Хан өстенә хатыны килә ятыр. Ничегенде ул? Шулай. Күрәсең, хан минем өстән йөреп ята, хатыны хан өстеннән. Ул чагында. Шуны әйтәм дә шул, мин тышканга тәбе кырсам, бәхетемә песиләгә. Бик зур эш башладык бит, җаным. Курыкма. Инде яхшылап сыйла инде кияүне. Аңынчы миндә айгырын тотып үзенә китереп бирим. Шишән.
шишән. Йөрәгем. Җиңеп чыгалырбыз микән? Үзең ярдәм бир. Бар. Ханым. Ай. Ай. Қара шаш сұлу. Еңге ұлық қонақ келді қаршал. Аңламайсың мәлі ұлық ханны қаршал дейм сеңа. Сәлем. Сәлем, қара шаш сұлуға. Әліп бай ханиям, үйебіз тар булса да күңелебез киң хуш килдегез. Яңгырам. Син бар чык. Бүтән симна кирәк түгел. Караны, ышкан шибенне дә җибәрмә. Баш өсте ханым. Бар чык. Сезне көттердем, ханым солтаным, боерыгыз. Бу ни күрәм мин? Алтын аяк, шын аяк. Үз табырым шикелле бу. Шәрәптән җитешегез, ханиям. Үзең. Авыз итеп бирсәнче. Ханнан узып безгә уз итмәк булмас. Боерыгыз. Бәрәкәт. Сылу хатын. Яре. Бу Багдад күстәнәше бары тик минем үз нәүрәмдә генә бар дип йөри идем. Үз сыегыз кебек күреп ичегез. Ай, сылу хатын, синең кулыңнан шарап кына түгел. Агу да тәмле булыр иде. Шап. Я, нишләттең син мине? Я кил. Кил, куйнама кил. Куй, дөнья сүзен кил диләр. Ярый, ханым. Миңа сездән бер төрле дә котылу юк. Юк. Сез мине идегез. Әйе. Инде күңелемне алу дигән ниятегез чыннан булса, бу бик җиңел. Миңа әллә ни кирәкми. Тик сез миңа 2 мәртәбә генә ажгырып күрсәтегез. Ничек дидең син? Ажгыр дидең түгелме син? Әйе, мине яратуыгыз чыннан булса, шушы чатырына әйләнеп, 2 мәртәбә генә ажгырып күрсәтегез. Нинди сүз инде уны? Ой, кайсыларга кушасың син? Әйе, мине яратуыгыз ана шуның билгесенә. Яхшы билге, мин сиңа әйтим, ой Аллам. Аңар яратам, сөям дигәнгә сиңа кирәкме? Ой, кайсыларга кирәк? Юк, эш бит бу. Ни өчен башка зуррак бер эш түгел, Әйт. Әйтмәм дигән идем инде, әйтим алайса. Мин сезне гайрәтле иргә хисаплыйсым килгән иде. Минем гайрәтем урынында. Ни әйтмәкче буласың син? Юк, сез мине хатыныгыз дип кенә алдап кына шулай әйтәсез. Сез гайрәтле ир түгел. Мин уйлым, сез хәтта егет чагыгызда да ажгырмаган. Ничек инде ажгырмаган? Ажгырмаган. Шулай булмаса, күңел өчен шул кичкенә эшне үтәгән булыр идегез. Кыздырма мине жүләр хатын. Ой, кайсаларга кирәк аңа? Я кил, ажыртма, ансыз кил. Шул иреңнән үбәргә генә бир, я кил диләр сиңа, кил. Сез ир түгел. Ничек? Ярый. Карашасың. Ярый. Синең өчен мин моңа да риза. Синең хакына. Кел. Тыңла. Ажгырам. Я ажгырым булдымы? Нәрсә бу? Ханнар хан авазы шушымы? Мин бит гайрәтле ир урнына кәҗәмә элдәвен генә ишетәм бит. Нәрсә дидең син? Ничек дидең син?
Ах, senin яхшылык белән өйгә килмәс үҗәт хатын! Кәшә дидеңме сен? Ой Аллам! Сен мине ашкудан үткән бер әлсерәгән карт дип уйладыңмы? Әйт, бу урманнарның арсланы кем? Бу кырларның капланы кем? Мин ашкырсам шулай ашкырырмын. Монда бу йортта минем тавышым гына ишетеп торыр. Мия! Мия, мен ашкырам! Мия! Allah bizi bu! Мин кыр бетереп аны эзләп йөрим. Менә кайда икән ул атасыннан калган шал башлы чаптар. Атырлама! Кит юлдан тапталасың! Җибәрәләр! Allah! Яңгура? Мин җирән шишәндә кунакта. Шишәндә кунакта? Танай хатын. Ул менә шишән кызга өйләнде бит. Карашы сылуга. Бу улмы? Ул. Котлы булсын. Котлы булсын. Туйыгыз котлы булсын. Бик котлы булсын. Я җирән шишән. Шушы хасиятен өчен сора миннән ни телисең? Шуны эшләргә сүз бирәм. Я ханым, син минем өчен берни дә эшләмә. Тик минем синнән сорардай бер генә нәрсәм бар. Шушы сакалымны үзем теләгәнчә сыйпарга, үзем теләгән якка сапарырга миңа тулы рөхсәт бир. Ханым. Ярый. Ярлык. Ханiyam. Бүгеннән соң җирән шишән теләгән вакытында минем сарайыма керергә, чыгарга һәм сакалын теләгәнчә сыйпарга ирекле. Ханым! Бер кемнең дә катышы булмасын. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Нәкый Сәнгать пьесасы буенча куелган Җирән шишән белән Кара чәч сылу исемле спектаклен тыңладыгыз. Әсәрне сәхнәгә Фәрит Бикшәнтәев куйган. Рольләрне башкардылар: Җирән шишән Искәндәр Хәйруллин, Кара чәч сылу Люция Хәмитова, Илтабан Николай Юкачев, Хуан Радик Бариев, Танай хатын Рушания Юкачева, Янгураби Фәнис Жиханшин, Кавеш Рамил Вәҗиев, Әмәкәй Минвали Габдуллин, Күрәзә Илтизар Мөхәммәдгалиев, Хисан Идрис Мәсхутов, Хәлдерифун Хаким Найла Нәҗипова, Илше Габделфәт Шәрәфиев, Шәриф Рәсим Саляхов, Кызбикә Алсу Каюмова, Әлмикәт Хәлим Җәлалов,
Тоткавыл Фәнис Сафин, Сүрәнче Илдус Габдрахманов. Режиссер ярдәмчесе Фәрида Хафизова. Спектакльне эфир өчен режиссер Әлфия Гыйләҗи, тавыш операторы Асия Бикбау, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде. Алып барды Миләүшә Насыйбуллина. Театр микрофон алдында дигән циклдан әдәби-драматик тапшыруыбыз тәмам.